Muhterem millettaşlar, hayırlı günler, izgi tilekler. Men Marız Cemali Ulu Gayitov. Bugün biz şaire, dramaturg, Tataristan'ın Abdullah Tokay ismindagi Davlat Premiyasi laureatı, atqazangan sangat işliklisi Gülşat Zeynasheva turunda tapşırılarını devam etemiz. O'tgan iki tapşırıda men Gülşat Zeynasheva'nın bala çağı, yaş-o'smir vaqti, student yillari turunda söyledim. Bugün onun hizmet yolu hem icatına to'xtalırız. Qozon Pedagogiya institutini tamamlagach 1949 yılda 21 yaşlık Gülşat Zeynasheva Tataristan radiosunda işley başlay. Ул анда башта әдәби, драматик бүлегендә мөхәррир булып, бик уңышлы, эшенә бик җитди карап, иҗади карап хезмәт итә. Анда радиода ул 5 ел бик әйбәт эшли, аны яраталар. Ул анда yazuvchilar, şairler, kompozиторлар, җырчылар белән аралаша. Менә бер вакыт Гөлшат Зәйнәшева янына безнең күренекле җырчыбыз Зифа Басирова килеп керә. Һәм Гөлшатка үзенең гозерен әйтә. Гөлшат, менә мин гастрольдә вакытта туйда bir bayançı oynagан көйне тыңлап бик яраттым. Көй бик матур, ләкин аның сүзләре юк. Шул көйгә син җыр язып бир әле, син бит яза беләсең ди. Һәм шул көйне җырлап күрсәтә Гөлшат Зәйнәшевага. Озак та үтми, берничә көндә Гөлшат Зәйнәшева туй җыры дигән şiirin yazıp Зифа Басировага туттыра. Менә бу туй җыры бик популяр булып китә. Хәзердә аны туйларда башкаралар. Туйлар алар мәңгелек, бу җырда мәңгелек. Менә Гөлшат Зәйнәшеваның беренче җыр тексты, шигыре шулай туа. Ул аны үзе дә уйламаган, көтмәгән, бу җырның тууына, язылуына Зифа Басирова сәбәпче була. Радиода эшләгәннән соң Гөлшат Зәйнәшева Татарстан китап нәшриятына эшкә күчә һәм анда мөхәррир булып эшли. Китап нәшриятында ул 21 ел хезмәт итә. Анда бик әйбәт эшли, бик зур әдипләр, язучылар белән очраша, драматурглар белән аларның әсәрләрен редакциялый. Андан соң кадрлар бүлеген башлыгы булып 10 ел эшли һәм язучыларның Габдулла Тукай исемендәге клубының директоры була. 1953 елда мен Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга кердем. Миңа әнием әйтеп җибәргән иде. Казанда анда безнең туганыбыз Гөлшат Зәйнәшева яши һәм эшли. Син аның янына барып таныш диде. Мин нәшриятка бардым һәм коридорда bir ападан сорадым. Гөлшат Зәйнәшева кайда монда утыра? Ул мине җитәкләп алып керде Гөлшат Зәйнәшеваның бүлмәсенә. Без шунда танышып күрештек. Гөлшат апа безнең гаиләнең, безнең әти-әнинең, әбинең хәлләрен сорашты. Мин сиздем, ул безнең гаиләне яхшы белә икән.
Ул минем укуым, тормышым турында сорашты һәм үзенең адресын бирде. Безгә кил әле дип чакырды. Алар Некрасов урамында ире Мөхәммәд, бер яшьлек кызы Асия белән кечкенә генә бер ярым подвалдагы кечкенә бүлмәдә яшиләр иде. Мин анда бардым. Мин үзем шул Некрасов урамыннан ерак түгел, Маяковский урамында үзебезнең якташыбыз Лотфи Камал апаларда көн күрә идем. Чөнки безгә беренче курста, икенче курста тулай торакта урын бирмәделәр. Менә Гөлшат апаларга бара башладым мин. Аларның бүлмәләре кечкенә булса да, Гөлшат апа киң күңелле кеше, мине якты чырай, тәмле чәй белән каршы алып, сораштырып, шулай итеп матур итеп каршы ала иде. Кай чагында ул җыелышка китә. Мин Асияны карап утырам һәм дәрескә әзерләнәм. Без Гөлшат апаларга минем сабакташ дустым, мәктәптә бергә укыган дустым, киләчәктә зур, бөек җырчы булачак Илһам Шакиров белән дә баргаладык. Илһам ул вакытта Казан музыка училищесында укый иде. Менә шул танышу, Гөлшат апа белән аның танышуы киләчәктә аларның иҗади дуслыгына китерде. Алар бергәләп матур җырлар иҗат иттеләр. Һәм башта әле яшь егеткә, студентка Гөлшат апа бик зур ярдәм итте. Ул аны таныштырды композиторлар белән, башка сәнгатькәрләр белән. Бер вакыт инде Асияга 3 яшь, мин дәрес хәзерләп утырам, Асия белән икәү калган идек. Асия миннән сорый: "Ул нинди китап?" дип. Мин әйтәм: "Химия." Шуннан соң Асия мине Химия абый дип атый башлады. Тәрәзәдән минем килгәнне күргәч, әйтә икән: "Химия абый килә, Химия абый килә дип." Менә шул танышу безнең Гөлшат апа белән гомерлек дуслык, туганлык булды. Туганлык безнең булай. Гөлшат апаның әтисе Хисам белән минем әбием, әнинең әнисе Фәрхи Срур бер туганнар. Алар хәлфиннәрнең оныклары. Гөлшат апа белән без инде башта әле мин өйләнмәгән җегет, аннан соң гаиләбез белән хатыным Венера, кызым Алсу белән аралашып, оныклары, даже безнең оныкларыбыз Кәрим һәм Гөлназ белән аралашып, бик тату, якын туганнарча гомер иттек. Гөлшат апа безгә ул кояш кебек нур сибеп, безгә безнең рухны күтәреп, аннан соң безгә файдалы киңәшләр биреп, киләчәккә карап яшәргә өйрәтте. Мин үзем татар әдәбияты сәнгатен, җырларын бик яратам. Хатыным Венера да шул калыптан иде. Шуңа күрә Гөлшат апа белән безнең фикерләр туры килә һәм без шулай бер-беребезне аңлап, якын туганнарча гомер буе яшәдек. Ул һәрбер чыккан, басылып чыккан китапларын җылы кул язма белән безгә бүләк итеп килде. Аның үзе исән чагында 23 китабы чыкты. Вафат булганнан соң тагын 3 китап чыкты. Аның сайлама әсәрләре һәм бөтен әсәрләре тупланган 2 томлык китабы
2018 елда дөнья күрде. Безнең Мензәләдә яшәгәндә, Мензәләдә эшләгәндә кызыбыз туды 1960 елда. Менә шул кызыбызга Гөлшат апа киңәше белән без Алсу исемен куштык. Гөлшат апа Алсуны бик яратты, аның хәтта Чаллыда булган туена да килде, анда чыгыш ясады, бик күңелле итеп туй үткәрдек. 1957 елда язучы Госман Бакир матбугатта мәкалә чыгара. Анда ул мөхәррир Гөлшат Зайнәпова турында болай дип язган. Менә бер талант үсеп килә, безнең Гөлшат Зайнәпова исемле. Аның каләме бик оста яза, оста эшли дип язып чыгара. Озак та үтми 1958 елда Гөлшат Зайнәпованың Тыңлар сымы җырымны дигән бик матур китабы дөнья күрә. Ул китапта 28 җыр тупланган. Анда ул җырларның музыкасын язган композиторлар күрсәтелгән. Тиражы 4000, бик тиз таралып бетә. Шул китапны Гөлшат апа миңа әле буйдак җегет, ул чагында студент, бүләк итте. Кадерле энем Марс, сиңа бүләк булсын бу китап дип, ул китапны бүләк иткән иде. Китапның мөхәррире шагыйрь Мәхмүд Хөсәен, анда бик зур композиторлар, музыка язганнар, Җәүдәт Фәйзи, Бату Мулюков, Бахти Гайсин һәм башка күренекле композиторлар ул Гөлшат Зайнәпованың шигырьләренә музыка язганнар һәм шул китапта ул күрсәтелгән иде. Анда бик кызык Мөршидә дигән шигыре бар Гөлшат апаның. Ул шигырьгә композитор Ифрат Хисамов музыка язган. 1957 елда Мәскәүдә татар әдәбияты, сәнгате декадасы була. Менә шул декадада шул Мөршидә дигән җырны сәхнәдә театр итеп сәхнәләштереп күрсәтәләр һәм бик зур уңышка ирешәләр. Тамашачыларга бу бик ошый. Шуннан соң шул ук шигырьне Минзәлә сәнгатькәрләре Әсәр Хөсәенов җитәкчелегендә андагы тамашачыларга күрсәтәләр. Анда да тамашачыларга ул бик ошый. 1957 елда Татарстанның Мәдәният министрлыгы яңа татар җырына конкурс игълан итә. 1960 елда Татарстанның төзелүенә 40 ел тулачак, юбилей булачак. Менә шул юбилейга багышлап яңа җыр конкурсы игълан ителә. Бу конкурсны игълан иткәч, консерватория студенты Илһам Шакиров Гөлшат апа янына килә һәм ул үзенең гозерен әйтә. Илһам Шакиров Гөлшат апага болай ди: "Туган җир, Татарстан турында бер җыр башкарасы килә. Шул конкурска бер җыр язып бир әле, Гөлшат апа. Музыкасын Александр Кулешеров язарга вәгъдә бирде ди. Үзем җырлап бирер идем ди. Миңа Иделебез кебек киң сулышлы, салмак агышлы, мәхәббәт яңгырашлы җыр кирәк.
Татарстаннан читтә гастрольләрдә йөргәндә үзебезнең Идел буйларының гүзәллеген күрсәтерлек булсын иде, ди Илһам. Гөлшат апа тиз арада «Туган җирем Татарстан» дигән шигырен язып бирә һәм Александр Кульчаров аңа музыка яза. Илһам Шакиров җырлый. Һәм бу җыр шул конкурста җиңеп чыга, беренче призны яулый. Бу җыр бик популяр булып китте, һаман да яңгырый. Татарстан радиосы һәр көнне үзенең тапшыруларын шушы җыр музыкасыннан бер өзек белән чакыру сигналы итеп бирә. Чөнки бу җыр Татарстанга, туган илгә мәдхия җырлый, мактап җырлый. Нәшриятта эшләгәндә Гөлшат апа язучыларның «Дивар стена» газетасының редакторы һәм язучысы була. Ул «Тынгысыз каләм» дип атала. Бик зур газета, 3-4 метр озынлыкта. Анда бик кызыклы мәкаләләр язалар иде алар. Мин ул газетаны укыйдырым баргач, мин анда матбугат йортына, язучылар клубына еш йөрдем. Газетаның рәссамы Әнәс Камал. Әнәс Камал ул күренекле драматург Галиәскәр Камалның өлкән улы, үзе дә язучы, режиссер һәм рәссам. Менә шул газетада мин бик кызыклы мәкаләләр укып, шулар истә калган. Менә беренчесе Юнус Әхмәтҗанов турында. Анда белдерү язганнар. Игътибар. Күренекле аш су остасы, язучы куштырнаклар içinde Юнус Әхмәтҗановның «Татар халык ашлары» дигән чираттагы романы дөнья күрде. Биткәнче алып калыгыз, ашларыгыз тәмле булыр дип язганнар. Тагын бер шигырь истә калган. Күтәрелми дә, төшми дә томан. Томан түгел ул, Мустафа Нагман. Мустафа Нагманны әзрәк шиметеп, тәнкыйть итеп алганнар. Мустафа Нагман ул шагыйрь, үзе дә җырлар язган, шигырьләр язган кеше. Казан университетында, журналистика факультетында укыта, доцент. Менә ул бераз тәнәфес ясап алган, күрәсең. Язмыйчарак торган. Менә аны тәнкыйть итеп «Стена» газетасында язганнар иде. Ул газетаны чыгарганда бик кызык бер вакыйга була. Яңа ел алдыннан газетаны үз вакытында чыгарып өлгерү өчен Гөлшат Зайнашева һәм Әнәс Камал бер төне буе эшлиләр, төн уртасына кадәр эшлиләр. Оралар инде. Әнәс Камал бик арган, кайтырга җыена. Гөлшат апаның пальтасын кия да кайтып китә. Чөнки аларның пальталары шаш була. Хәзер бераз соңрак Гөлшат апа өйгә кайтырга җыенганда пальтаны алып караса, бу итә инде. Бу бит минеке түгел, Әнәс Камал пальтасы. Шул пальтаны киеп, Әнәс Камалларның фатирына жүгерә. Ул Нариман урамында. Нариман урамында барып ишек төбенә килсә, эчтә шау-шу, Әнәс Камал үзенең хатыны Сәлимәне битәрли. Шушы яшеңә җитеп, сәбәпләрне дә дөрес тага белмисең. Нишләп сул якка тактың минем сәбәпләрне ди.
tümelerini dey. Selime kelip paltani qarasa, bay, bu bit xotin qiz paltasi. Ali sen sarxushbosh xotin-qizlar bilan, shit xotin-qizlar bilan sho'g'ilib yurishing ekan. Qarali xotin-qiz paltasi kiyib qaytqansan dey. Shundan so'ng Gulshod opa endi kelib kira ham anglata ishning nechik bo'lganin, Anas Kamolning paltasini olib kelgan. Shundan so'ng anglata. Shundan so'ng Salima Anas Kamol ustunda o'ynatgan o'qlovni shitga qo'ya. Buni tinglovchilarga, millatdoshlarga g'izirim shul. Agarda bu topshiruvlar ushalsa, ko'ngilingizga xush kelsa, fikrlaringizni yozib yuboringiz menga. Like degan temaga bosasiz, kanalga yozilasiz. Hali topshiruvlar davom etacak. You're